Дусларым, әйдәгез әле менә шушындый вак чөгендерләрне әрәм итмичә кышка маринадлап куйыйк әле. Аның өчен чөгендерләрне кастрюльгә салып кайнатабыз. Минем 35-40 минут булды. Аннары кабыкларын чистартып алабыз да ярып банкаларга тутырып куябыз. Банкалар уже минем стерильный. Хәзер алабыз 1 литр су, 6-7 борыч салабыз, кара борыч, 4-3 душистый борыч, лавровый лист салдык. 3-4-не. Bir аш кашыгы туз салабыз, һәм инде шуны кайнатып чыгарабыз да банкаларга салып, шушы банкаларны кастрюльгә куеп, водяной баня дип әйтгәндәйме, шушлатып тагын 30 минут кайнатабыз әкрен генә. Кайнап чыкканнан соң, bir аш кашыгы уксус салабыз, аны салып, капкачын бурып, әйләндереп каплап куябыз, кызлар. Һәм инде җылы юрган астына куябыз. Бу салатны, салат дип әйтгәндәйме, рәхәтләнеп кыш буе ашарга була, дусларым. Шуба ясыйсызмы, винегрет ясыйсызмы, әллә инде просто майонез сылап ашыйсызмы? Кыш көне шуның кадәр тәмле, ә аның суы үзеннән дә тәмлерәк була, дусларым. Кыргычтан кырып, морозилкага куйганнан караганда, шушындый вариант күпкә кулайрак дип саныйм мин. Ясап ашап карагыз әле, дусларым.